الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Biz Ramazan ayında urazadan tış tağın kılına tırgan üsteme ibadetler turunda сөйләшә башлаганык инде. Һәм тукталганык садака турында. Менә бүген дә шул садаканың бер төре ул кешеләрне ашату, ифтар мәҗлесләре кылу һәм гомумән кешеләргә ризык тарату турында сөйләшеп китәрбез. Әйе, бу да шул ук садакага керә, әмма ләкин бу кешеләрне ашату, ризык бирү, ризык өләшү айрым фазиләткә ия. Моңа айрым хәдисләр килә. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу үзенең уммәтен чакырган кешеләрне ашатырга, кешеләргә ризык бирергә. Һәм шуны да искә төшереп китерә кирәк, Рамазан ayында бигрәк тә без омтылырга тиешбез менә шушы кешеләргә ризык бирү, ашату. Чөнки моңа айрым бер Аллаһ Тәгалә күп итеп әҗр салып яза. Шушы ураза тотуну өчен әгәр дә син биргән ризык белән ул авыз ача икән, Аллаһ Тәгалә сиңа да шушы ураза тоткан кешенең савабын бирә. Моның турында инде без дәлилләр алып әле сөйләшеп китербез. Ризык биреп, кешенең күңеленә инде шатлану керә. Чөнки аның ифтар кылырга, сәхәр ашарга ризыгы була. Күпмедер микъдарда аның хәлен җиңеләйтәсең, шушы ризык биреп инде. Һәм гомумән инде без аңларга тиешбез, бу юмартлык ул бик күркәм сыйфатларның берсе булып тора. Һәм ислам динендә бу күркәм сыйфатка чакыра, юмартлыкка инде. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу да бик юмарт кеше иде. Һәм аның юмартлыгы тагын да арта кайчан? Шушы Рамазан ayında. Чөнки Бухарида хадис килә, Ибн Аббас әйтә, "Кана Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям аҗвадун нас, ва кана аҗваду ма якуну фи Рамадан." Пәйгамбәр саллаллаһу бик юмарт кеше иде, әмма ләкин аның юмартлыгы Рамазан ayında тагын да арта иде. Һәм менә бу безгә инде үрнәк булырга тиеш, без дә Пәйгамбәр саллаллаһу шикелле юмарт булырга, омтылырга һәм аннан үрнәк алырга тиешбез. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу күп кенә хадисләреннән безне кызыктырды, этәрде кешеләрне ашатуга. Һәм әйтте, бу беренчедән җәннәткә керүнең бер сәбәбе диде. Икенчедән исламның иң хәерле күрсәткече диде. Беренче хадисны алып китәбез, ул Тирмизи җентонда килә торган инде. Сахих хадис, Пәйгамбер әйтте, "Я юханнас", эй кешеләр, "Афшу салам", салам таратыгыз ди. Ягъни мөселманнар арасында инде "Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух" дип салам таратырга кушты. Ни өчен? Чөнки бу гадәти генә салам түгел. Бу исәнмесез, здравствуйте дигән генә гади генә сүзләр түгел. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух дигән исәнләшү ни өчен менә монда хадистә ассызыкланып әйтә. Һәм андый хадисләр күп менә бу салам тарату турында. Чөнки салам ул кардәшеңә дуа кылу. Саламу алейкум. Сиңа тынычлык, иминлек булсын. Ва рахматуллахи дип өстәсән, һәм Аллаһ Тәгалә рәхмәте иңсен сиңа. Ва баракатух, Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирсен сиңа. Курам менә бу исәнләшкәндә дә син кардәшеңә дуа кыласың. Аңа хәерлелек телисең. Безнең динебезнең асылы ул бер-береңә яхшылык теләү. Бер-береңә хәерлелек теләү. Бер-береңә менә шушы бәрәкәт, Аллаһның рәхмәтен теләү. Һәм шуңа да менә Пәйгамбер өйрәтә, эй кешеләр ди, салам таратыгыз ди. Ягъни дуа кылыгыз ди бер-берегезгә, ничек итеп? Саламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух дип. Һәм нәрсә ди? Ва ат'имут таам ди. Һәм кешеләрне ди, нишләтегез ди, ашатыгыз ди. Анда пешереп бирәсеңме ул ризыкны? Яки мондый әзер генә
әзерләргә кирәк булган ризык мал, мәсәлән, пакеттан да була икән, дөгеләр, анда карабудайлар, токмашлар, ипидер анда һәм башка ризыклар инде. Яки инде үзең ризык әзерләп үзеңә чакырасың. Моның ни генә төре булмасын, гомумән Пәйгамбәрбез әйтә, ризык таратыгыз ди, ризык бирегез ди. Һәм нәрсә ди? Васаллу архам, ягъни туганлык җепләрен ныгытыгыз ди. Васаллу билләйл ван насу ниям тадхулу җанната биссалам. Һәм төннәрен ди, намаз укыгыз ди. Кешеләр йоклаган вакытта инде һәм ди тынычлык, иминлек рәвешендә ди җәннәткә керерсез ди. Бу дәлил булып тора, җәннәткә керүнең бер сәбәбе нәрсә? Шушы сәлам тарату, кардәшләр арасында салам алейкум, кешеләргә ризык бирү, ризык өләшү, туганлык җепләрен ныгыту, туганлык җепләрен саклау һәм инде төнге намазлар уку. Тәһаҗүд дип аталар, кыямул лейл дип аталар, хәзер инде Рамазан аенда таравих дип аталар. Бу сәбәп булып тора икән җәннәткә керүнең. Анкура бу бигрәк тә Рамазан аенда кешеләргә инде ризык өләшү, ризык бирү бу иң фазилатлы, иң хәерле гамәлләрнең берсе булып тора. Чөнки барыбызның да җәннәткә керәсебез килә һәм әҗр саваплар тагын да күбәйгән, арткан ай ул Рамазан аенда. Анкура моны инде безгә игътибарга алырга кирәк. Һәм икенче хадистә килә, Бухари җинтында килә торган инде бер кеше килә дә Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям сәәлә Нәби саллаллаху алейһи ва саллям әйюл исламил хайр ди. Бер кеше килә дә исламның хәерле күрсәткеченең ди. Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтә нәрсәдә? Тут'имут та'ам ва тaqra'ус салам аля ман арафта ва ман лам ta'риф ди. Исламның да бер яхшы күрсәткече ди, бер яхшы сыйфаты ди. Без үзебездә булдырырга тиеш булган ул кешеләргә ризык бирү, кешеләрне ашату. Бу исламның яхшы бер сыйфаты, галәмәте булып тора ди. Һәм сәлам тарату ди. Белгән һәм белмәгән кардәшләргә ди, мусульманнарга ди. Син мусульманнарны, кардәшләрне белсәң дә, белмәсәң дә шушы сәлам белән мөрәҗәгать итү. Саламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ дип. Чөнки бу җәмгыятьтә инде кардәшләр арасында, мусульманнар арасында бер-берсенә карата ихтирам, мәхәббәт уята. Хөрмәт уята бер-берсенә карата. Шушындый дуа кылу инде. Һәм исламның да иң яхшы күрсәткече була, әгәр дә без кешеләргә ризык бирәбез икән, аларны ашатабыз икән. Бу гомуми Рамазан аенда да, Рамазан аеннан да тыш, гомумән кешеләргә ризык бирү. Һәм тагын бер аерым фазиләте бар Рамазан аенда, кешеләрне ашату, бигрәк тә ифтар кылдыру. Аңа нинди әҗр савап хәзер инде без алып китербез. Бу Ибн Маҗah җыентыгында килә торган сахих хадис. Пәйгамбер саллаллаху алейһи ва саллям әйтә: "Ман фаттара саиман кана лаху мислу аҗриһи гайра аннаху ла янқусу мин аҗри саим шайъан." Кем ди ураза тутучыны ди ифтар кылдырса, авызын ачтырса ди, аңа шулай ук шушы ураза тутучының әҗр савабы язылачак ди. Һәм теге кешенең дә берни әҗре кемеми, һәм аңа да инде ураза тутучының әҗре язылачак ди. Әгәр дә без анда өйгә чакыртма инде, яки инде шушы ифтар кылырга инде пешереп ризык кертәбезме, яки инде пешермәгән килеш кенә инде ризыклар бирәбез анда пешереп ашарга дип инде. Һәм шушы кеше син биргән ризыктан авыз ача икән, ифтар кыла икән, сиңа да шушы кешенең ураза тоткан да булган әҗр савабы сиңа да язылачак. Ни өчен? Чөнки син сәбәпче булдың инде ифтар кылдырырга, авыз ачтырырга. Син биргән ризык белән ул ашады, тукланды. Һәм галимнәр әйтә, моңа мәҗбүри түгел ди, күп итеп ризыклар бирү. Әгәр дә син хөрмә генә биргән булсаң да ди, син биргән хөрмә белән генә авыз ачты икән ди, ашады икән, ифтар кылды икән ди, сиңа да ди аның әҗр савабы язылачак ди. Бу безгә бик зур фурсат. Чөнки бит кешенең мөмкинчелеге инде төрлечә. Кемнәрдер
хәллерәк яши, кемнәрдер инде өчен ошка ялгый, кемнәрне гомумән булмаска мөмкин андый кешеләргә бирү мөмкинчелек инде. Шуңа күрә без әз генә хөрмә алырлык мөмкинчелек булса да, хөрмә генә алып әз генә өләшеп чыгабыз икән. Анда күршеләребезгәдер, туганнарыбызга, якыннарыбызга кемнәр ураза тота инде. Анда ураза тотучылар турында бара инде. Һәм шушы ураза тотучы син биргән хөрмә белән яки җимеш белән бүтән төрле авыз ачты икән, сиңа да нәрсә була? Шушы ураза тотучының әҗер савабы. Бу бик зур форсат безгә. Бик зур форсат. Һәм бигрәк тә инде сөннәт булып тора хөрмә белән авыз ачу. Финник дибез инде аны. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу шушы сәхәрне дә финник белән кылырга яраткан. Чөнки әйтте, иң хәерле сәхәр ди, шушы хөрмә белән, финник белән ашалган сәхәр диде. Һәм шулай әйтте, авыз ачуның инде иң хәерле булган ризык авыз ачканда ул хөрмә белән диде инде. Күрә, без ким дигәндә инде хөрмәләр бирәбез икән кардәшләребезгә, өләшеп чыгабыз икән инде. Бу иң саваплы, хәерле гамәлләрнең берсе булып тора. Чөнки авыз ачты икән, ураза тоткан әҗер савабы була икән. Сәхәрдә ашый икән, син биргән шушы хөрмәне, шулай ук сиңа әҗер савабы була. Чөнки син аңа Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи сөннәтен үтәргә ярдәм иткән буласың инде. Һәм ул мен инде хөрмә генә түгел, тырышырга кирәк безгә булдырылганча инде шушы ризык бирергә, ризык өләшергә кардәшләребезгә инде. Чөнки бит инде бүген иләргә күп кеше чакыра алмыйбыз, әмма ләкин без ризык өләшә алабыз. Шушы ризыклардан алар инде пешереп ифтар, сәхәр кыла алалар. Шуңа күрә без инде менә бу форсатны кулланырга тиешбез инде. Кемдер инде якыннарын гына җыя ала икән, бу шулай хәерле. Якыннарын, туганнарын гына инде җыеп ашата икән инде. Күз тирәсендә инде ураза тотучыларны инде кисәтеп әйтәм, ураза тотучыларны инде бу шулай хәерле гамәл һәм инде аның әҗер савабы булачак инде. Авыз ачтыручының әҗер савабын алачак инде. Һәм шуңа күрә менә бу хәдисләр белән безгә гамәл кылырга насыйп әйләсен. Мөмкинчелеккә карап инде тырышырга кирәк безгә, кешеләргә ризык бирергә, ризык өләшергә инде. Һәм без моны инде Рамазан аенда гына түгел, гомумән башка айларда да инде үзебезгә максат итеп алырга тиешбез инде. Кешебездән килгәнчә инде гомумән кешеләргә ярдәм итү, бигрәк тә инде ризык белән инде. Һәм һич шиксез инде Аллаһ Тәгалә безгә хәерлесе белән кайтарып бирәчәк. Үзебезнең ризыкларга бәрәкәт бирәчәк. Үзебезнең ризыкларны һәр даимда инде шулай өстәлләребездә булып торуына бер сәбәп булачак. Чөнки ризыкны Аллаһ Тәгалә бирә, без бары тик сәбәп кенә кылабыз. Чөнки шуны аңларга кирәк. Бит инде хәзер шушы ризыкларны без утырта торган вакыт инде, бакчада эшли торган вакыт инде. Шуны онытмаска кирәк. Һәрбер эшебезне бисмилла әйтеп Аллаһка тапшырып, Аллаһка тәвәккәл кылып, һәм дуаларыбызда инде Аллаһтан ярдәм сорап эшләргә кирәк. Чөнки без шушы ризыкны утыртабыз, бәрәңгесен чәчәбез анда, кишерен чәчәбез, суганын утыртабыз, башка ризыклар утыртабыз бакчада, җиләк-җимешләр, яшелчәләр. Ләкин шуны онытмаска кирәк, без сәбәп кенә кылабыз. Ахыр чиктә аның нәтиҗәсе Аллаһ Тәгаләдән тора. Менә без күпме генә тырышмыйк, күпме көч түкмик. Чөнки ахыр чиктә бирүче Аллаһ Тәгалә. Шуны онытмаска кирәк. Бер кайчанда тәкәббүрләнеп, менә мин булдырам, мин эшлим, шуңа күрә мин яхшы яшим диергә кирәкми. Аллаһ Тәгалә бирә, шуңа күрә инде мин яхшы яшим диергә кирәк. Аллаһ Тәгалә бирде сәламәтлек, шуның аркасында мин тырышам, шуңа күрә мин эшли алам диергә кирәк. Әгәр дә менә без бик каты тырышабыз икән, ләкин Аллаһ Тәгаләнең динен, аның әмерләрен кырыйга куябыз икән, онытмаска кирәк.
Аллаһы Тәгалә шулай итеп эшләргә мөмкин. Аллаһы Тәгалә җәйне бик эссе итәргә мөмкин. Бер тамчы да яңгыр яудырмыйча, һәм бик каты корылык булып, безнең менә бу бәрәңгеләрдән дә, яшел шешәләрдә һәм башка ризыкларыбызда корып бетеп, уңыш ала алмаска мөмкин без. Чөнки бу Аллаһ Тәгаләдән тора торган нәрсә. Яки киресенчә, Аллаһ Тәгалә күп итеп яңгырлар яудырып, безнең шушы уҗымнарыбызны чертеп бетерергә мөмкин. Һәм шулай ук уҗымсыз, нәтиҗәсез калырга мөмкин без. Менә уйлап караса, без күп эшләсәк тә, Аллаһ Тәгалә бер мизгел эчендә бөтен нәрсәне үзгәртергә мөмкин. Я бик каты эссе биреп, корылык белән шулай ук уңышсыз калырга мөмкин, без ризыксыз калырга мөмкин без. Һәм киресенчә, көн саен яңгыр яудырып, безнең шушы уҗымнарны чертеп, шулай без ризыксыз калырга мөмкин без. Шуңа тәкәбберләнмик һәм Аллаһы Тәгаләнең әмерләрен кырыйга куймыйк, уйлап, фикерләп, һәр вакытта да Аллаһ белән бәйләнеп, Аллаһ исеме белән эшләребезне башлап, Аллаһка тәвәккәл кылып эшлик. Һәм тырышыйк намазларыбызны да үз вакытында үтәргә. Эш эшләгәндә дә вакыты керде икән, без тырышыйк вакытны инде 5-10 минутка калдырып торырга, кирип намазларыбызны укырга. Һәм шулай ук Аллаһны зикр итәргә дә вакыт табыйк. Эш күп булса да, чөнки әгәр дә син Аллаһны зикр итүгә, Аллаһның әмерләрен үтәргә, күбрәк изгелекләр кылырга вакыт калдырасың икән, вакыт бирәсең икән, Аллаһ Тәгалә һичшиксез аның шушы синең ризыгында бәрәкәтен бирәчәк. Шушы бакчаңда синең бәрәкәтен бирәчәк. Әйе, синең инде әз микъдарда булырга мөмкин шушы уҗымың дигәндә, шушы ризыгын, әмма ләкин Аллаһ Тәгалә бәрәкәт бирә. Ул сиңа җитәчәк, кышын чыгарга да, җәен чыгарга да. Шуңа күрә иң беренче урында безнең Аллаһы Тәгалә булырга тиеш, аның дине булырга тиеш. Һәм аңа тәвәккәлләп сәбәп кылсак, Аллаһ Тәгалә һичшиксез нәтиҗәсен бирәчәк. Бүгенге көндә кайбер кешеләр шушы Аллаһы Тәгаләне оныталар, Рамазан аен оныталар, һәм инде бик каты сәбәп кылалар, ахырдагы нәтиҗәсен уйламыйлар. Безгә менә андый кешеләрдән булырга язмасын. Һәр вакытта да уйлыйк, тәкәбберләнмик, минләнмик, чөнки миннән генә, бездән генә әле бер нәрсә дә тормый. Күпме тырышсак та, күпме эшләсәк тә, бәрбер нәтиҗәдә Аллаһ Тәгалә кайтып кала. Аллаһ Тәгалә тәүфыйк һидаят бирсен. Менә бу алдаланмаска Рамазан аенда без сәбәптә кылырга тиешбез, без тырышлыкта күрсәтергә тиешбез дөнья эчендә, шулай ук эш өчен, гамәл өчен, анда ризык алыр өчен. Әмма ләкин шул вакытта без динебездә дә тырышырга тиешбез, ничек без дөньябыз өчен тырышкан кебек. Ул файдалы гыйлем алу, ул Кур'ан уку, ул садакалар бирү, ул уразалар тоту, ул һәм башка изгелекләр, хәерле гамәлләр кылуда инде. Шул вакытта гына без бу дөньяда да һәм ахиратта да бәхет сәгадәткә ирешәчәкбез. Берсен генә алып инде ярамый, чөнки кошның ике канаты булган кебек, бездә ике канатлар булырга тиеш. Без ахиратка да барырга тиешбез, без дөньяны алып барырга тиешбез инде. Берсенә дә кимчелек кылырга тиеш түгелбез инде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә ныклы иман бирсен, тақвалык бирсен, һәм инде сабырлык, динебездә ныклык, һәм инде шушы кимчелексез генә инде ул риза булган, кабул иткән инде уразалар тотып, изге гамәлләр кылып, шушы Рамазан аен хәерлектә үткәреп, гөнаһлардан гафу ителгән рәвештә чыгарга насыйп әйләсен. Субханака ва бихамдик, ва ашһаду ан ла илаһа илля ант, астагфирука ва атубу илейк.